Исәнмесез, эфирда Татарстанның көнья көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Селимжанова. Бүгенге программада куркыныч югарыда. Бала тәрәзәдән егылып төшмәсен өчен нинди саклык чаралары күрергә кирәк? Зур югалту. Нефтче мәдәният сарайында Әлмәт районының мактаулы гражданы 42 еллык стажы булган табиб Лилия Чувашованы соңгы юлга озаттылар. Соңгы кыңгырау шыңы шатлыклы һәм сагышлы да күз яшьләре. Чыгарылыш сыйныф укучылары мәктәп белән сау булаша һәм киләчәккә зур планнар төзи. Соңгы 2 айда Әлмәт районында балалар ачык тәрәзәләргә бик якын булган 2 очрак теркәлгән. Беренчесе фаҗига белән тәмамланды. Май башында тәрәзәдән яшь ярымлы кыз килеп төште. Икенчесе күптән түгел теркәлде. Бу юлы әти-әниләре өйдә иде. Әнисе вакытында күреп алырга өлгерәм һәм коткаручылардан тәрбия әңгәмәсе белән генә котыла. Республиканың тикшерү комитеты да куркынычсызлыкны пропагандалауга кушылды. Фатирда ничек саф һава булдырырга һәм баланы имин калдырырга. Вариант сетки, который может спокойно порваться. То есть особых усилий вы вообще не прилагали? Особых усилий особо не прилагали. Бер генә кул белән этеп карасаң, москит челтәре шунда ук авыша. Шуңа күрә ул баланы тотып калачак дигән өметтән баш кагарга туры киләчәк. Балалар чебен ширкидән саклаучы челтәргә гадәттә бөтен авырлыклары белән сөялә. Узган якшәмбедә 8 март урамындагы йорт яныннан узып баручылар ачык тәрәзә янында басып торучы сабыйны күреп ала. Битараф булмаучылар коткаручыларны чакыра. Алар килгәндә бала инде урында булмый. Әни кеше вакытында күреп алып, малайны тәрәзә алдыннан төшергән булып чыга. Марат Хафизов тәрәзә бизнесында 10 ел тир түгә. Барлык нечкәлекләрне дә камил белә. Ул иң ышанычлы 2 җайланманы аера. Беренчесе тоткычка йозак кую. Моңа күп көч таләп ителми. Икенчесе йозакны тәрәзәнең рамына урнаштыру. Бераз катлаулырак җайланма, ләкин бу юлы бүлмәне җилләтү өчен тәрәзәне кыю ачарга була. 11 май көнне шәһәр халкы фаҗига белән тәмамланган очрак турында фикер алышты. Галеев урамындагы 25-нче йорт тәрәзәсеннән бала 9-нчы каттан егылып төште. Ул вакытта сабыйның әти-әнисе өйдә булмый. Республика тикшерүчесе саксызлык аркасында үлем китерү маддәсе буенча җинаять эше кузгатты. Ситуация бывает абсолютно разная, и помимо той статьи, которую упомянули, статья... Төрле хәлләр була һәм Россия Федерациясе җинаять кодексының 109-нчы маддәсеннән тыш башкалары да бар. Алар каты мөгалләмә яки кыйнау, газаплау очрагында ата-аналар өчен җаваплылыкны күзәтә. Для этого статья либо причиняет побои, истязания. Тикшерү комитеты да үз телеграм-каналында ата-аналарга хәбәр итүгә кушылды. Административ кодекска килгәндә 5.35 маддәнең 1-нче өлешендә ваемсыз ата-анага күп дигәндә 500 сум штраф яный. Хукук саклаучылар, тәрәзә ясаучы осталар һәм коткаручылар бер генә төп фикерне җиткерәләр. Фаҗигалардан саклануның иң яхшысы уяу булу. 2022 елда Татарстан Республикасында сәламәтлек саклау өлкәсе объектларын төзү һәм ремонтлауга 7 миллиард 541 миллион сум акча бүлеп биреләчәк. Бу хакта брифинг барышында журналистларга республиканың сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков һәм төзелеш министры Марат Айзатуллин хәбәр итте. Бу милли проектны һәм 2 республика программасын гамәлгә ашыру нәтиҗәсендә мөмкин булачак. Шулай итеп 65 объект төзеләчәк һәм 90-ы ремонтланачак. Булар поликлиникалар һәм фельдшер-акушерлык пунктлары. Әлеге проектлардан тыш республикада 4 бина төзелеше һәм 34 объектка капиталь ремонт ясау каралган. Әлмәт район үзәк хастаханәсенә капиталь ремонт өчен 155 миллион сум, Леногорскига 72 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Бөгелмәдә үзәк район хастаханәсенең төп корпусына 76 миллион сум, балалар хастаханәсенә 110 миллион сумнан артык акча тотылачак. Шулай ук журналистлардан маймыл чәчәге вирусы таралу турында сорауда яңгырады. Сәламәтлек саклау министрым әлеге чирдән үлүчеләр саны 1-11% тәшкил итә. Ә бүгенге көндә вазгыять ачык түгел һәм фаразлар ясарга иртәрәк дип җавап бирде. Әлмәттә районның мактаулы гражданы Чувашова Лилия Ивановна белән хушлаштылар. Ул сәламәтлек саклау үсешенә зур өлеш керткән шәхес. Атказанган табибны соңгы юлга озатырга хезмәттәшләре, туганнары, әлмәтлеләр һәм шәһәр хакимияте җыелды. Если посмотреть биографию, даже вот краткую какую-то биографию, становится понятно, что
человек был всегда на передовой. От казанган табиб үз эшенең чын фанатым, легендар һәм игелекле шәхес. Лилия Ивановна Чувашованы танышлары һәм якыннары шулай истә калдырачак. Ул Вологда өлкәсенең Вожегодск районы Агибалово авылында туа. Хезмәт эшчәнлеген ул 1958 елда башлый. Сәламәтлек саклау системасына 42 ел гомерен багышлый. Әлмәттә Лилия Ивановна табиб-паразитолог, санэпидстанциянең баш табибы булып эшләгән. 18 ел район үзәк хастаханәсе баш табибы вазифасын үтәгән. Күпләр аны укытучы, остаз һәм яхшы җитәкче буларак искә ала. Лилия Чувашова пенсиягә чыккач та Әлмәт муниципаль районының ветеран советында медицина комиссиясын җитәкли. Хәзер аның эшен Надежда Царева дәвам итә. Сәламәтлек саклау системасына озак еллар хезмәт иткәне өчен Хезмәт Кызыл байрагы ордены, ТАССРның атказанган табибы мактаулы исеме Хезмәт ветераны медале белән бүләкләнгән. Ул 89 яшендә вафат була. Лилия Ивановнаны 7нче зиратта җирләделәр. Бөгелмә полиция бүлегенә 81 яшьлек хатын-кыз мөрәҗәгать иткән. Зыян күрүченең сүзләренчә, аңа тавышы киленен хәтерләткән билгесез хатын шалтырата. Ул авариягә эләгүен һәм хастаханәдә булуын хәбәр итә. Ханым зыянны каплар өчен акча күчерүне сорый. Пенсионер риза була һәм тиздән аның өенә курьер килә. Ханым егеткә 202 мең сум салынган төенчек тапшыра. Соңрак ул туганы белән элемтәгә керәм һәм алдануын аңлый. Мошенниклык маddәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Тиздән курьерны да табалар. Ул 15 яшьлек укучы булып чыга. Мондый эшкә яшүсмер күптән түгел генә урнашкан. Мессенджерларның берсендә аңа билгесез кеше язган һәм курьер эшен тәкъдим иткән. 18 майда аңа хатын-кыздан акча алырга һәм аларны күрсәтелгән счетка күчерергә кирәклеге турында яза. Тик курьер акчаны үзенә калдырырга карар кыла. Хукук сакчылары малайдан 182 мең сум акча алган, калганын ул сарыф итәргә өлгергән. Акчалар зыян күрүчегә кире кайтарылган. Полиция хезмәткәрләре хәзер әлеге җинаять кылуга катнашы булган кешеләрне эзли. Ютазы районында Скания фурасы кюветка очкан һәм ауган. Юл транспорт һәлакәте Кәрәкәшле авылыннан ерак түгел, Азнакай Уруслы юлында теркәлгән. Авария шаһитлары урынга ашыгыч ярдәм, автоинспекторлар һәм коткаручылар килүе турында хәбәр иттеләр. Төрле җәрәхәтләр белән машина йөртүче хастаханәгә озатылган. Район үзәк хастаханәсе мәгълүматларына караганда, Лениногорскида коронавирус вазгыяте тотырлыклы кала. Авырулар саны кимүгә карамастан, ахалатлар сүзләренчә, COVID-19га каршы вакцинация һәм ревакцинацияны дәвам итү мөһим. Табиблар хәзер прививка ясау өчен иң кулай вакыт дип саный. Лениногорск районында халыкны коронавирус инфекциясына каршы вакцинацияләү һәм ревакцинацияләү дәвам итә. Өлкәннәр өчен ковид госпитале хәзер Бөгелмәдә урнашкан. Анда Татарстанның көньяк чыгышыннан килгән авыруларны кабул итәләр. Алар арасында Лениногорскилар да бар. Хастаханәгә эләгүчеләрнең күбесен вакцинацияны узмаган өлкән буын кешеләре тәшкил итә. Шәһәрдә Россия җитештерелгән барлык төр вакциналар да бар. Табиблар прививка сатмаучыларны моны тиз арада башкарырга киңәш итә. Бигрәк тә 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләргә басым ясала. Чөнки коронавирус югы куркынычы һаман яный. Табиблар сүзләренчә, вакцинациядән соң иммунитет ярты елга кадәр саклана. Соңрак антитәнчекләр саны кими башлый. Ревакцинация аларны бер дәрәҗәдә торырга ярдәм итә. Табиблар кешеләр күп җыелган урыннарда битлек яргә киңәш итә. Ак халатлылар фаразлавынча, ковидның яңа дулкыны көз көне көтелә. Шуны исә тора кирәк, вирустан саклануның иң яхшы усулы вакцинация һәм ревакцинация. Зәй мәктәпләренең чыгарылыш сыйныф укучылары өчен соңгы кыңгырау чыңлады. Яшүсмерләр мәктәптән нинди кәеф белән китә? Зәйдә 6нчы мәктәпнең 27-11 сыйныф укучысы өчен соңгы кыңгырау чыңлады. 11 сыйныф мәктәптә берәү генә. Шуңа да карамастан, чыгарылыш сыйныф укучылары арасында 4 медаль иясе бар. Ак алъяпкычлы, купшы киемле соңгы көн егетләр һәм кызлар өчен бик озакка истә калачак. Чарада укытучыларга рәхмәт сүзләре яңгырады. Чыгарылыш сыйныф укучыларына исә яңа җиңүләр теләп калдылар. Чәчәкләр, бүләкләр һәм күз яшьләре. Соңгы кыңгырау чыңлады. Бүген исә рәхәтләнеп күңел ачарга да мөмкин. Дәресләр артта калды. Әлмәттә дә соңгы кыңгырау чыңлады. Быел 2000гә якын 9нчы һәм 1000 тирәсе 11 сыйныф укучысы олы тормышка аяк баса. Икенче мәктәп чыгарылышы өчен дә дәресләр тәмамланды. Саубуллашу линейкасында мактаулы кунакта бар иде. Чыгарылыш сыйныф укучыларын тантаналы рәвештә район башлыгы Тимур Нугуманов котлады. Иртәгә 26 майда укучылар география, әдәбият һәм химия буенча БДИ тапшырачак. Икенче этап 30 һәм 31 майда көтелә. 11 сыйныфны тәмамлаучылар рус теленнән имтихан бирәчәк. 9 сыйныф укучылары чит телләр һәм математиканы инде тапшырганнар. Киләсе сынаулар җәмгыять белеме буенча. Ул җомга көнгә билгеләнгән.
Бала, төп пассажир, юл хәрәкәте куркынычсызлыгы һәм ЮХИДИ хезмәткәрләре 6-нчы балалар бакчасы белән берлектә әнә шундый исемле акция үткәрде. Бу балык булмаганнар арасында юл транспорт травмасын киметү өчен эшләнә. Күп балалы гаиләләргә нинди бүләк ясадылар? На дороге будет классно, если ездить безопасно, ремешок свой пристегни. 6-нчы номерлы Жар птица балалар бакчасы нәниләре һәм тәрбиячеләре юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә чакыручы флешмоб һәм шигырьләр әзерләгән. Акции у нас проходят разные, также и по... Бездә төрле акциялар оештырыла. Күптән түгел генә самокат һәм велосипедлар буенча да чара узды. Барчада балалар юл аша дөрес чыксын өчен эшләнелә. Сходили с самокатов и велосипедов. Акциядан соң юл хәрәкәте куркынычсызлыгы һәм ЮХИДИ хезмәткәрләре күп балалы 2 гаиләгә балалар өчен махсус утыргычлар тапшырдылар. За жизнь и здоровье детей, чтобы вы были всегда главным примером для своих ребятишек. И сегодня в рамках этой акции мы хотим подарить 2 автокресла многодетным семьям. Фәхретдиновлар гаиләсе 4 бала үстерә. Барысы да кызлар. Өлкәненә 22 яшь, ул кияүдә, бәби көтәләр. Кечесенә күптән түгел 3 яшь тулган. Кресло очень даже кстати, нам пригодится сначала, оно будет. Кресло бик кирәк әйбер. Аңарда башта кече кызыбыз, соңыннан оныгыбыз йөрер. ЮХИДИ дәрәсенә шундый шәп бүләк өчен рәхмәт белдерәсем килә. Зур рәхмәт. Такой шикарный подарок. Спасибо большое. Гыниятуллиннар гаиләсендә дә 4 бала үсә. Кече кызларына ел ярым. Аны автолюлькада йөртәләр, әмма ул инде баланың авырлык категориясенә туры килми. Поэтому, когда нам позвонили и предложили... Автокресло бүләк итәбез дип шалтыраткач, без әлбәттә бик сөендек. Җайланма безнең Алиябез өчен бик вакытлы һәм урынлы булды. Да, как это было очень своевременно для нашей Алии маленькой. Балаларны автокреслосыз йөртүне тыю законда да беркетелгән. Аның файдасы турында баланың иминлеге генә түгел, гади математикада сөйлим. Штраф суммасы һәм автокреслоның бәясе аерылмый диярлек. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, кабат очрашканга кадәр исән-имин булыгыз.